Xayrlı gün Tatarstan, xayrlı gün hürmetli televizor qarawçılar. Bugün 8 sentyabr, sişənbə. Мен Эльза Әхмәҗанова һәм тапшырубызның иҗат төркеме барыгызга да матур көн, күтәренке кәеф телибез. Тапшырубызның башында тарихка кирип калган кайбер вакыйгалар турында кыскача. Һәр елның 8 сентябрендә Россиядә һөнәри бәйрәмнәрен финанс өлкәсендә эшләүчеләр билгеләп үтә. Император Александр I 1802 елда бу көнне булдыру турында боерыкка кул куя. Финанс министрлыгы Россиядә иң өлкән дәүләт оешмаларының берсе. 2002 елда үзенең 200 еллыгын билгеләп үтте. Бүген халыкара журналистларның бердәмлек көне. 1958 елның 8 сентябрендә Бухарест шәһәрендә журналистларның 4-нче конгрессында әлеге көнне үткәрү турында карар кабул ителә. Көннең максаты журналистларның мәнфәгатьләрен яклауда бердәмлек күрсәтү. Бүген халыкара дөрес укый яза белү көне. ЮНЕСКО оешмасы игъланы белән үткәрелә торган көннең максаты җәмгыятьнең укый язу сәләтен арттырып тору. Танылган язучы Рабет Батулла үзенең шәхси музеендагы экспонатлар белән таныштыруын дәвам итә. Бүген сүз граммофон турында булыр. Исән сауларымыз, хөрмәтле туганнар, менә без тагын очраштык. Сез бүген Биектау төбәге Чыршы авылындагы ядкарханәдә siz müşteriler olarak, күзәтүче olarak, бүгінгі мавзук патефон деген сүз. Нәрсе ул патефон? Бүгінгі көндә бит инде ул юк. Граммофоннар, музыкальный центрлар. Әмінә бу безгә музыкальный центрдан да кыйммәтле әсбаб иде заманында. Менә ул патефон ничек ачыладыр иде. Патефон теләсә кемдә булмый торган иде. Bir яки ике кешедә. Яки ул зиялы кеше, яки бай кеше. Менә минем әти зиялы кеше иде. Ул патефон алып кайтты, ул бик күп табалары да исән. Әлфия Абзаловалар, Рәшит Вахаповларны, Зифа Басыроваларны тыңлап үстек. Хәзер мин сезгә аның ничек эшләгәнен күрсәтәм. Менә шулай итеп без аны корабыз. Берничә тапкыр әйләндерәбез. Ondan sonra jibərəbiz, qoyabız. Күрәсезме? Тавыш шул кадәр матур чыга, баян тавышы да. Аннан соң Зифа Басырова җырлый моны, гаҗәп матур җырлый. Дикциясе, һәр бер әйткән сүзе аңлашыла. Инде бу ничә патефон ничә җыллар уйнатыла. Менә җырчыларга үрнәк итеп куяр идем. Музыкасы ишетелсә сүзләре аңлашылмый. Сүзен аңламагач ни җыр була инде. Ул сүзе дә яхшы аңлашылырга тиеш. Музыка да яхшы ишетелергә тиеш. Чөнки сүздә мәгънә бар. Җырчылар шул турда онытып бетерә. Тавыш ул кычкыра, ләкин сүзен аңлап булмый. Менә бу инәсе патефон табасының инәсе ул бетә, корыш ул. Аны үткеннидер, чөнки инә юк, инә табып булмый. Игәү белән, беләү белән эшлидер. Менә мин әле тап берничә саклана таптым. Патефон дигән темабыз тәмам, ләкин тагын
соңғы җөмлә әйтәсе килә, менә патефон табасын чыгарып ташладык бит. Менә шуклык башында жатадыр пружиналары, беләсезме? Табаларны эритеп сыбызгы ясыйдырык. Менә бу таба бик тиз эри. Аны җылы урынга куярга ярамый, кайнар урынга куярга ярамый, ул бузыла. Тарихны шулай итеп үз кулыбыз белән юкка чыгара бардык. Күрә, сак булыгыз тарихи әйберләр белән. Сау булыгыз. Киләсе очрашуга кадәр. Илебездә прививка ясау кампаниясы бара. Прививкаларның әһәмиятлеге турында без студиябызның кунагы табиб Илдус Җәүдәт улы Лотфуллиннан ишетербез. Хәерле көн, исәнмесез, Илдус Җәүдәтович? Исәнмесез, Риза. Шулай итеп, прививка ясау кампаниясы башланып китте һәм аның барышында Татарстанда гына 57 меңнән артык кеше ясаткан прививканы. Иң беренче чиратта прививка гриппка каршы укытучыларга, укучыларга һәм студентларга каралган икән. Ә менә ни өчен табиблар катгый рәвештә прививка ясату өчен? Ишнапта 1 сентябрьдән башлап прививка ясау кампаниясы башланды дип санала. 57 мең кеше ул әлегә бик әз. Планнар күбрәк булырга тиеш, чөнки бары тик прививка күп кешегә зур бер катламга ясалган булганда гына ул менә республика буйлап әһәмиятле һәм эффектив була ала. Прививка ясау, гриппка каршы вакцина кую, ул бүгенге көнгә грипп белән көрәшүнең төп чарасы булып тора. Әлбәттә, гриппка каршы эффектив дарулар бар, ләкин гриппны дәвалау урынына аны булдырмау кирәк. Шуның өчен бөтен табиблар да гриппка каршы вакцина куюны хуплый. Ә менә аның прививканың тәэсире күпме дәвам итә? Грипп, сез белгәнегезчә, ул бик каты үзгәрә торган вирус. Ул ел сайын яңа мутациягә бирелеп, яңа формалар бирә торган вирус. Шуның өчен куелган вакцинаның эффекты сакланса да, ул гына җитми. Һәр ел яңа грипп төрләре килеп чыгу белән бәйле бу. Шуның өчен һәр ел яңа төр грипплар килеп чыганга күрә, вакцинаны һәр ел яңартып торырга кирәк. Микс инфекциялар турында хәзер сүз алып баралар. Менә алар кайсы ягы белән куркыныч икән? Менә бу бик дөрес сорау. Чөнки белгәнебезчә, менә бу елның мартыннан башлап дөнья буйлап пандемия бара. Ковид инфекциясе бит. Әйе. Ул пандемия бетмәде, ул пандемия дәвам итә. Пандемия башланганда гына без бу инфекция турында күп нәрсә белмидек. Хәзер белемнәребез артты. Менә бүгенге көнгә бу инфекция балалар өчен бик куркыныч түгел икәнлеге ачыкланды бит. Күпчелек бала бу инфекцияны җиңел формада кичерә. Ләкин бу алайда һәр вакытта була торган нәрсә түгел. Менә ковид инфекциясының баланың авыр формада үтүенең бер факторы ул микс инфекция, ко-инфекция дип әйтәбез бу бит. Бер үк вакытта бала грипп һәм ковид белән авырганда, аның сәламәтлегенә каты зыян килергә мөмкин. Шуның өчен менә бу елны гриппка каршы вакцина кую ул аеруча мөһим. Без бөтен кешеләрне бу вакцинаны куярга өндибез. Уку ел башланып китте. Шулай бик. Менә күп кенә укытучылар ниндидер куркыту белдерәләр. Укучылар безнең өчен инфекция чыганагы булып тормас микән диләр. Сезнең фикерегез ничек? Әлбәттә, укытучылар һәм балалар белән эш итүче башка кешеләр, табиблар булсын, алар менә инфекция йоктыруга дучар булалар. Без аларны группа риск дип әйтәбез. Шуның өчен бу куркулар чынлапта алар урынлы. Ләкин монда ике нәрсәне аңларга кирәк. Беренчедән, әгәр дә син гриппка каршы вакцина куйдыргансың икән, мин укытучыларның күз алдында тотам. Синең грипп эләктерү мөмкинлеге бик каты әзәгә. Шуның өчен укытучыларга гриппка каршы вакцина куярга кирәк. Бу беренчесе. Икенчесе, ковид ул балаларга бик каты йөкмый торган инфекция. Менә пандемия башланганда гына без аны әле әйбәтләп белмидек. Һәм аның менә бу грипптан аермасын без әле аңламый идек. Менә булай дип аңлатып әйтсәң, булай дип әйтергә була. Грипп пандемиясе башланганда, балалар алар гриппны таратучы булып тора. Бала мәктәпкә барады, анда грипп эләктереп өйгә алып кайта да, бөтен кешегә йоктыра башлый. Шуның өчен грипп башланганда мәктәпләрен карантинга ябу ул бөтен дөньяда эшләнә торган эш. Балалар гриппны таратучы булып тора. Ә менә ковид турында әйтсәк, анда ситуация киресенчә. Бала ковидны начар йоктыра. Ягъни ул бары тик озын вакытлы һәм тыгыз контакт булганда гына ковид эләктерә үзенә, беренчедән. Ә икенчедән, бала ковид белән авырып китсә дә, ул аны башкаларга начар йоктыра. Ситуация капма каршы. Шулаймы? Шуның өчен әгәр дә без балаларны мәктәпкә килгәндә контрольгә тотабыз икән, температурасы юк икән, йөткерә торган балаларны өйгә җибәрәбез икән, әгәр дә ковид белән авырый торган бала класска озын вакытка эләкми икән, ул ковидны башкаларга мөгаен эләктермәячәк.
Шуның өчен, мындай йомаклап әйтсәк, нәрсә әйтергә була? Гриппны балалар җиңел йоктыра, балаларга да җиңел, башка балаларга да, башка кешеләргә да җиңел йоктыра. Ә ковид белән ситуация киресенчә. Шуның өчен балалардан ковид эләктерү дигән нәрсә ул сирәк була. Сирәк була. Әйе, моннан чыгып ниндидер нәтиҗә ясап була микән? Сез онлайн укулар өченме, офлайн укулар өченме булай булгач? Мин үзем ике мәктәптә укучы кыз атасы буларак, мин офлайн укучы әлбәттә. Беләсез, мәктәп бит ул баланың сәламәтлеге өчен кирәк нәрсә. Менә баланың үсеше өчен, баланың алга китеше өчен, сәламәтлеге өчен әлбәттә тулаем офлайн мәктәп кирәк. Без моны аңладык, чөнки менә бу 2020 елның язында булган онлайн уку үзенең эффектив булмаганлыгын күрсәтте минемчә. Шуның өчен балалар әлбәттә мәктәпкә барырга тиеш. Ул Татарстанда гына түгел, бөтен дөньяда бу уку елында мәктәпләр ачылды. Ниндидер ситуация ничек буласын хәзер алдан әйтеп булмый. Ләкин теория ягыннан карап әйтсәк, менә бу хәзерге вакытта мәктәптә кертелгән чаралар, алар ковид таралуга каршы торырга тиеш. Хәзерге чаралар ул нинди? Масса күләм чаралар үткәрелми. Актовый залларда үтә торган ниндидер концертлар, линейкалар мәктәптә бу ел булмаячак. Һәр керә торган баланы ОРВИ симптомнары бармы, юкмы дип тикшерәчәкләр, температурасын үлчәячәкләр, кул гигиенасы бик мөһим нәрсә, социаль дистанция, тәнәфесләр төрле вакытта булырга тиеш бу елны мәктәпләрдә билгеләнчә. Теоретик яктан чыгып караганда, менә бу чаралар алар ковид таралуга каршы торырга тиеш дип санала. Ул безнең Россиядә генә түгел, Татарстанда гына түгел, ул бөтен дөньяда менә мондый чаралар каралган һәм алар булышырга тиеш дип санала. Ләкин практикада ничек булачагын без белмибез. Теория ул бер нәрсә, практикада да шулай булсын. Әйе, менә соңгы тикшерүләр шул турыда сөйлиләр. Кызыклы мәгълүмат миңа калса, социаль дистанцияларны аларның файдасы юк дип китереп чыгарганнар бит менә. Шул турыда укымадыгызмы? Юк, социаль дистанцияның файдасы юк дигән нәрсә белән мин килешмим. Социаль дистанция ул ковидның профилактикасының бер төп чарасы, ләкин ничә метр булганын аны менә әле үлчәп бетермәгән. Кайбер галимнарны 1 метрда җитә дип әйтә, кайбер галимнар 4-5 метрда җитә кирәк дип саный. Ул әлбәттә ситуациянан тора. Төрле кеше ковид белән төрлечә авырый бит. Кайбер кешеләр ковид белән авырганда бик йогышлы була. Үзе каты авырган кеше ул башкаларга тизрәк йоктыра. Мәсәлән, күпчелек балалар алар симптомсыз формада да авырыйлар. Яисә җиңел ОРВИ формасында авырыйлар. Шуңа күрә аларның йогышлыгы да әзрәк. Шуның өчен социаль дистанция төрле булырга мөмкин. Әйе, менә коронавируска каршы да шулай ук ниндидер кампания башланачак инде тиздән дип уйлыйм. Сез коронавируска каршы да прививка ясатуга шулай өндисездер инде. Бу сорауга җавап бирмәсәм буламы әлегә? Була. Бу сорауга әлегә җавап юк. Шулаймы? Вакыты җиткәч ясарбыз, вакыты җиткәч карарбыз. Хәзерге вакытта кампания башланмады. Вакцина әзер булгач, без аның нинди икәнлеген карап, ясарбыз әлбәттә. Нәтиҗәләр ясарбыз әлбәттә мин вакцинация өчен. Иртәме соңмы ковидка каршы вакцина куйдырга кирәк булачак. Сезгә дә, миңа да, барыбызга да. Чөнки ковид ул юкка чыга торган инфекция түгел, аның биологиясе шундый ки, ул менә һәр вакыт булып тора торган инфекция булачак. Төрле формаларга үзгәреп, җиңелрәк, авыррак формага әйләнеп, нидер бер фон рәвешендә ул барыбер калачак. Шуның өчен иртәме соңмы безгә вакцина куйдырга кирәк булачак, ләкин кайчан, нинди формада бу сорауны менә булай сорау итеп калдырдык. Ачык итеп калдырдык. Ярый. Бүгенге көнегезне безнең белән башланыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Авырулар саны мөмкин кадәр азрак булсын, уңышлар телибез үзегезгә. Көнегез матур үтсен. Рәхмәт, Эльза. Студиябыз кунагы табиб Илдус Лытфуллин иде. Тапшыруыбызны беләсем килгән иде рубрикасы белән дәвам итәбез. Укытучы, ата-ана һәм балалар арасында мөнәсәбәтләрне көйләү турында барыр бүгенге сүз. Киңәшләрен танылган адвокат Зөбәйдә Яхина бирә. Хәерле көн, безнең караучы дуслар. Сезнең белән хокук темасының сөйләшүләрне дәвам итәбез. Укытучылар һәм укучыларның үзара мөнәсәбәте бүгенге көндә күп сөйләшү, күп телгә кергән мәсьәләләрнең берсе. Ни өчен дигәндә, соңгы вакытта демократия җилләре шундый итеп китереп чыгардылар. Хәтта кичкенә генә балалар да, яшүсмерләр дә үзләренең хокукларын бик зур итеп аңлыйлар, ә бурычлары турында уйларга оныталар. Минем иманым камил, бүгенге көндә мәктәпләрдә, гимназияларда, урта уку йортларында эшләүче укытучылар, тәрбиячеләрнең күбесе 90нан артык проценты, 100%-на якынлашканы ул үзенең укытучы дигән горур исеменә туры килгән кеше.
ниндидер очракта укучы дөрес уйламаска, дөрес фикер итмәскә мөмкин, аның тәртибе дөрес булмаска мөмкин. Ләкин шуңга да карамастан, шушы бик исемне йөрткән укытучы яки тәрбияче, педагог дип әйтик инде, ул үзенең хисләрен кулда тотып, бала белән мондый бала белән булган конфликтный ситуация дип әйтик инде, бәхәсле ситуациядан, бәхәсле хәлдән бернинди көч кулланмый гына, балаларны мәсхәрәләми генә, аларга теләсә ни әйтми генә чыгарга сәләтле булырга тиеш. Хәзерге яшьләр белмиләр әлбәттә, ләкин әле соңгы буыннар, безнең буын вәкилләре, бездән олыраклар исән, Аллага шөкер, алар һәр вакыт үзләренең укытучыларын күбесенчә менә бүгенге көндә картая килә, бигрәк тә искә күбрәк җитдирәк каран, кырысрак булган укытучыларның белемне яхшырак белгәнен аңлыйбыз. Һәм әлбәттә аларны бик җылы хисләр белән, аларга рәхмәт хисе белән искә алабыз. Элек-электән килгән бит инде, шәкертләр мәдрәсәдә укыган вакытта ата-ана баланы җитәкләп китергәндә нәрсә дип әйткән? Ите сезгә, сөяге безгә дигән. Һәм ниндидер күләмдә балаларына карата кырыс булырга, алар үзләренең фатихаларын биргән шикелле булган инде бу сүзләрне әйткән вакытта. Ә бүгенге көндә ата-аналарның күбесе алай итеп укытучы ягыннан торып карый белми. Баласының дөрес сөйләми, тизрәк укытучы өстеннән шикаят бирергә, аны өстеннән жалобы бирергә омтылып тора, гаризалар язалар, прокуратурага язалар. Әлбәттә, мондый укытучының тәртибе чиктән ашып, аның законга сыймаган тәртибе, законга сыймаган гамәлләрен дәлилләп була икән, бу урынлы мәсьәлә. Ә икенче яктан инде бер кечкенә баланың яки әле ныгып җитмәгән психикалы яшүсмернең укытучыга карата булган нәфрәтеннән чыгып әйткән сүзләренә нигезләп, укытучы өстеннән суд эзләп, хөкем эзләп йөргән ата-аналарында мин дөрес эшлиләр дип әйтмәс идем. Минем болай дип әйтергә хокукым бар, чөнки үземнең суд практикасында шундый эшнең булганы бар. Кызганычка каршы әйтеп, мин сөйләгәндә әйтәм инде, адвокатларның берсе дә 100% җиңеп кенә чыга алмыйлар дип. Һәрбер хирургның үзенең зияраты булган шикелле, һәрбер адвокатның үзенең төрмәсе бар, үзенең җиңелгән эшләре бар. Ул син нинди генә топларга кирсәң дә, онлайн буенча булай булмады дип, ул һәркемдә дә була торган хәл. Һәм менә шушы суд практикасында күренгәнчә, ата-ана үзенең бары тик укытучыны аңлый алмаган аркасында гына бик күп инстанцияларга йөреп, шул кадәр тырышып олы яшьтәге укытучыдан укытучыны хөкем эскәмиясенә утыртты, пенсия алдыннан укытучылык профессиясеннән мәхрүм итте. Укытучының үзенең профессиясендә тәрбияченең нинди дә булса җитешсезлекләре бар икән, һәм аның җитешсезлекләре аркасында балиг булмаган яшүсмергә укучыга нинди дә булса зыян килгән икән, анысы инде Җинаятьләр кодексының 156 маддәсе нигезендә җавапка тартылырга мөмкин. Ата-аналар шикелле ата-аналар да җавапка тартылырга мөмкин, әгәр үзләренең вазифаларын үтәмичә балаларның мәнфәгатен бузуга китәләр икән, зур бузуга, айрым авыр нәтиҗәләргә китереп чыгаралар икән. Инде нинди дә булса тән җәрәхәте алу очрагы була икән, бу очракта ул инде тән җәрәхәтләре алу өчен каралган җинаятьләр буенча карала. Укытучы өчен дә, башка кеше өчен дә шул ук бер маддәләр инде алар, бер маддәләр. Укытучыдан дошман образы ясарга кирәкми балалар белән сөйләшкән вакытта. Үзегез ничек укытучыларыгызны хөрмәт иткәнсез, балаларыгызда да шундый хөрмәт хисе уяту өстендә эшләргә кирәк. Һәм бары тик шул очракта гына сезнең балагыз дөрес тәрбия алган дип әйтергә була. Бүгенге менә шулар. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән саубуллашам. Һәр көнегезне бары тик матур уй-фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.